Зөлфия Хайретдинова 1991 елда Ташкентта туа. Мәктәптә укыганда химия һәм биология, шулай ук музыка белән мавыга. Барлык мәктәп концертларында, вокал конкурсларында катнаша. Әбисе һәм бабасы тумышы белән Татарстаннан булып, туган телгә һәм мәдәнияткә мәхәббәтне оныкларына бала чактан ук сеңдергән. Әлбәттә, татарча сөйләшергә тырышабыз, татар ашлар пешерәбез. Безнең гаиләбездә һәрбер була торган бәйрәмнәрдә туганнар җыелалар. Абыем гармунда уйный, без барыбыз да кушылып татар җырларын җырлыйбыз. Ике әбием дә җырлый иде. Шуңа күрә аларның моңлары балачак Әмма аның төп хыялы әтисе кебек табиб булу, хыяллар тормышка ашарга тиеш. Бүген Зөлфия Хайретдинова шәхси клиникада эшләүче отоларинголог. Әтием миңа бик ярдәм итте. Тәҗрибә белән уртаклашты, кыен клиник ситуациялар турында һәм мондай очракларда нәрсә эшләргә кирәклеген аңлатып сөйли иде. Һәр табиб эшендә иң кыен нәрсә авыру кешегә дәвалап булмавын аңлату. Әйтик, менә миңа саңгыру балаларны алып киләләр. Аларның әти-әниләре аларга ишетә башласыннар дип дару бирергә телиләр. Әмма без ишетү аппаратлары яки операция белән генә ярдәм итә алабыз. Һәм бу һәр вакытта да түгел. Менә шундый очракларда балалар да, алыйлар да жәл була. Зөлфия Хайретдинова даими рәвештә үз квалификациясен арттырып тора, яңа белем алырга, халыкара конференцияларда катнашырга тырыша. Шулай ук чит илләрдә стажировка үтәргә планлаштыра. Бу аңа тагын да югары сыйфатлы белгеч булырга һәм кешеләргә авыруларыннан арынырга ярдәм итәчәк. Һәр барыбызга исәнлек, саулык, үз сәламәтлекне күзәтеп торырга, гигиена кагыйдәләрен үтәргә һәм тынычлык телим. Бер-берегезне һәм якынларыгызны саклагыз. Гөлия Садыкова, Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент.